Дуслар, яңа влогны башлап җибәрәм. Безнең бүген зур концерт дигән Уникста бик зур тамаша. Һәм карагыз әле нинди условияләрдә без үзебезнең костюмларыбызны җыябыз. Чөнки без өлгерә алмыйбыз. Вакыт җитеп бетми барысына да, хәтта заправкага керергә дә вакыт җитми. Менә монда 21 километр гына калган минем бензин. Костюм ясау процессы бик авыр процесс. Менә берничә метр җитеп бетмәде безгә. Ә мин инде очам үзебезнең дизайнерыбызга Зарина Бабаджанга. Но монда бер проблема, дуслар. Минем бензин абсолютно на нуле. Заправкага барып җитермен микән, юк микән. Кабаттан Заринага килеп җиттек. Материал надо завести. Можно? Да, можно. Ага, Зарин, да, здрасте. Да-да, все привез. Блин, Салават, это же другая ткань. Да ладно. Да, это ну, голубая. А нам нужна была серебристая. Какая? Ну вот. А это ж... Вот. Да ладно. Блин, они разные. На один тон разница. Но у меня нет сейчас времени ездить, у нас концерт сейчас. Это катастрофа. Вообще, что происходит? Без өлгермибез, безнең хәзер концерт. Бу очракта нәрсә эшләргә кирәк? Сүгенергә яисә җыларга? Әйтим, нәрсә әйтергә кирәк бу очракта? Иншалла. Все по воле Аллаха. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Ну вот и взял тот материал, который нам нужен. Хәзер инде киттек Уникска. Я думаю, мы успеем, потому что пробок нету. Привет, кызлар. Менә Униксның сәхнә артында менә шундый коробка, коробка аппаратура менә шулай. Вот это да. Приезжайте. Мунир также и приехал, просто шляпу переодел и все. Гүзәлем, әзерме сез? Все. Ландыш Нигматҗанованы күрсәтимме хәзер? Без әзрәк кенә дулкынланабыз. Тегендә инде безне ничә халык көтә. О, привет, привет. Гүзәлем, нәрсә дип атала стиль? Дөрес әйтә. Бу безнең яраткан дизайнер Зарина Бабаджановадан шундый восточный мусульманский бию. Свистун. Ютубтамы? Ютубны юк, ул Ютубта. Давай мин сиңа күрсәтәм. Син Ютубта бар? Языгыз да Ютуб. Гомер буе алдады. Хәзер дә менә күзгә карап алды, күзгә. Меня осудили. Бәйләнеп йөрмәлек кителек. Күптән түгел генә ТНВ каналында Курайда уйнадым. Син миңа Хәзер сусап торам менә шундый чын инструментларга. Шуңа күрә мин дә менә гитарада чыгарга булдым. Весна. Весна? Ничего себе. Наши администраторы обычно в камеру, они добрые. А когда камеру только выключаем, раз, два, три. Я же сказал. Блин. Это был самый лучший на весь год. Ну? Ну? Молодцы! Молодцы! Сез Гүзәл Уразованың биючеләре бит, ә? Зәйнәп, мин сине отвлекаю, да? Передаю привет подписчикам Салавата Минниханова. Илнур Кулахметов безнең белән. Безнең концертыбыз тәмам, дуслар, без киттек өйгә ял итәргә. Барыгызга тыныч йокылар, ә иртәгә инде кабаттан күрешербез. Иртәгә безнең никах бәйрәмен үткәрәбез. Бик кызык булыр, дуслар, сезгә барысын да Бүген җомга, җомгалар мөбарәк булсын. Менә әлеге минутларда безнең һава торышы үзгәрде. Тәрәзәдә тамчылар, юллар юеш, ә күк зәңгәр ачык. Аллага шөкер, җомга намазларын да укып, хәзер инде эшләребезне дәвам итәбез. Осталось Гүзәлем купить туфли. Вы думаете, мы берем дорогую обувь? Менә, Гүзәлем, ты попадаешь в мир обуви. Салам алейкум. Ну, если хочешь найти хорошую, качественную обувь, заходите. Или они маломерки? Ой, матур шундый. С носками особенно. В общем, выбрали себе туфли нормальные. Вот они. Космические взяли. Да. Стоили 2 300. Но я же умею торговаться. Ой, да 100 рублей, 4 дня. Кем башлый? Мин. Сез бит аның артыннан кабатларга тиеш. Сез супер! Молодцы! И бөтенебез дә куллар өсте! Большое спасибо нашим ведущим Салават Миниханову, Гузалем, за то, что так весело сегодня провели наш праздник. Мы не прогадали, что мы сегодня вас выбрали. Спасибо большое. Инде, хөрмәтле дуслар, никах туйлары тәмамланды. Итак, последние штрихи. Минем адаш Салават. Сәлам, сәлам. Монда каян керәләр икенче тегене биючеләр? Менә бит. Мгновение коллективының җитәкчесе Шамиль әфәнде. Сейчас посмотрим, что у нас там получилось. И вот здесь вместо золота тоже серебро, блестящее серебро. Вот здесь вот. Видишь? Мы сейчас думаем по поводу наших костюмов. Сейчас у Салавата как ткань. Вот материал вот такой. Вот он, видите? Вот, вот и, Серый. и платье у Гузелям будет тоже такого же цвета. Ну и что? Это вы должны выделяться. А мы вас дополнять и украшать. Смотрите, сопровождайте взглядом. На плечо руку положила. Да-да-да. У нас с вами дуэт нормально получился. Гузелям, учись! Учись! Да, превзошли наши ожидания. Без инде бик переживать иткән, но танец действительно. Осталось забрать последний наш корсет. Корсет. Менә шулай, хөрмәтле дуслар, бер айлап костюмны ясыйбыз. 3 минут чыгыш ясар өчен. Дуслар, ниһаять, бүген 21 апрель һәм бүген PMTV премиясе булачак. Без әзер дияргә була. Привет, без пирамидага да килеп җиттек, дуслар. Все, сейчас зайдем, зажжем. Ребят, желаю удачи. Игътибар итегез, сәхнә артында монда хәтта йөрерлек урын да юк. Бөтен әйбер монда коробкада. Потому что монда куча, тонна, тонна, тонны, тонны аппаратуры. Менә Гүзәлемнән менә буйый башладылар. Менә бер әйберне әйтеп китәсем килә. Монда Зәйнәп апаның гримеркасы отдельный, но азнакайлар азнакайларны үзенең бүлмәсенә кертә. Гүзәлемне минем кырыма куегыз дидем. Привет, привет. Это вы там пели, да? Ну-ка еще раз движение сделай коронное. Сәхнәдә Ильназ Бах. Ну что-то пока со звуком не совсем понятно. Нормально, привет еще раз. Привет. Хоба. Бүгенге концертның үзәген күрсәтәм. Ну, йөрәген дигәндә, чөнки моннан ут та управляется, монда сәхнә дә, монда тавыш та, һәр мин аларны сезгә күрсәтеп карыйм. Опять, опять, опять ты. Вот это все. Обратите внимание, пульт. Адель прям на ты с ним. Это световой микшер Хок 4 называется. Вон. Хок 4. Какой, не Хок, что ли, да? Конечно, не Хок. Ты не оскорбляй никого. А как называется? Это Гранд Ма. А, извините, Гранд Ма, это Гранд Ма. Да, Вот, да. Ма. На одну кнопку нажимаю. Вот, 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 видишь? Это дополнительный фоновый свет. Все. Привет. Без нишләп андый традицияне кертмәдек ул, Ландыш? Болай күрешкәндә менә шулай, давай. И Где в Казани можно перекусить? Салават агай. Брат, куда ни глянь, везде можно перекусить. Сиңа хәләл кирәкме? Хәләл якында булса, хәләл дә ярый. Подписывайтесь на канал, очень крутой канал, интересный, сам лично смотрел, сам лично участвовал. Айдар абый, әссәламу галәйкүм, хәлләр ничек? Бу, ну, безнең влог бу. Влог, минем влог. Менә кызлар. Приятного аппетита. Нәрсәләр ашыйсыз, кызлар? Хамдинюша. Мине маймыл дип язганнар. Это уволил, уволил, уволил. Это этих двух оставлю. А? Юк, бу видео безнең. Уже видим, ребят? Да, да, да. Айдар абый, сез булган җирдә, конечно, всегда позитив, һәрвакыт заряжаете позитивом. Анда, анда, о, красная дорожкага чыксаң, ул вообще огонь анда. Төрле вакытлар була инде, һәрвакыт кына позитив булып. Юк, сәхнәдә һәрвакыт позитив. Сәхнәдә дә. Менә бит мин только камераны кабызам, сразу Айдар абый уже улыбается. Позитив. Позитив. Хәзер сүндерәм, кара, бер секунд сүндерәм. Без, без инде кызыл дорожкадан үттек. Кызыл келәмнән. Кызыл келәмнән. Келәмнән. Красный дорожкадан үттек, в общем, и барабыз кабат фотографироваться. Шулай иттереп без красный дорожканы тамамладык. Безнең кызларыбыз, девчонки наши, привет, привет. Гүзәлем, беләсеңме, менә шул после красной дорожки надо... Мы как раз сейчас второй сезон смотрим. Да? Кайдан дисез? Великолепный век. Хурем Султан инде. Султан? А не, он на это, на Патшу похож. На Патша инде. Вот у меня кольцо. Здесь. Радик, ты же вообще качок. Накачан. Я думаю, что это он накачанный. Он вообще сдулся. Ты накачанный, братан. Ты одевался. Ты зашел. Братан, ну ты безусловно, конечно, этот самый сильный. Бля, чуть-чуть проголодались. Королева ест королевскую пищу. Треугольник. Там как наверху воздух, скажите, пожалуйста. Ay ay canım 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 köklerden köklerden. Ay ay canım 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 üzüme bu sin üzüme. Canım bilen ontite. Canım bilen on Canım bulmasam indi dayanamam. Менә инде сәхнә артында җырчылар да җыелыша башлады, чөнки хәзер безнең пролог башлана. Бөтенесе дә монда. Җырчылар, биючеләр, все здесь, администраторлар. И даже телеканал Россия-1. Ребята, вы в моем влоге YouTube. Сколько подписчиков у вас? 11 600 сколько-то тысяч подписчиков. Аудитория 4 миллиона. Татарстанның атказанган артисты Ибн Талиб. Сәлам, братан. Сәлам. Син тоже җырлыйсың, что ли? Мин җырламыйм, мин ТМТВ каналының музыкаль премиясен тапшыру бәхетенә ирештем. Кемгә? Безгә? Через 3 минуты начинаем. Салам алейкум. Валейкум салам. Молодцы. Чё, Рахимова? Казан, супер, я вообще не ожидала. Классно. Первый раз, как первый класс. Moscow City. Динара Рәхимова. Көчле алкышлар белән каршы алабыз. Салават Гүзәле. Алсу Азат Фазлыева. Тагын шулай булып чыкты болай булып. Миңа икенче Минем моңа җибәрәселәр килми бу. Җибәрәселәр килми. Бу да дөрес. Менә бу шоу. Уза дигән. Тиз генә әйтермен дә китермен дигәнем булмый. Чиратта нәрсә бездә? Иң стильле дуэт булды почти. Тамашачы булсын диде булса. Тамашачы мәрхәмәте. Иң стильле дуэт идеме бу? Әйе. Исемнәрне башкаларга әйтәм бай. Салават Гүзәлем алайса. Сезгә Безлимитный номинация булды бу. Салават һәм Гүзәлем, рәхим итегез. Кул чабабыз, дуслар. Рөстәм абый. Салават һәм Гүзәлем. Хөрмәтле дуслар, сезгә бик зур рәхмәт! TV каналына бик зур рәхмәт. Бакс Медиага бик зур рәхмәт. Һәм азнакайлар булса, азнакайларга кайнар сәлам! Ә минем инде аеруча рәхмәт әйтәсем килә җырларыбызның авторларына һәм инде, әлбәттә, аранжировка ясаучы профессионалларга. Сезгә бик зур рәхмәт. Һәм инде рәхмәт, әлбәттә, минем яраткан тормыш иптәшемә Салаватка. Хуҗама дип әйтәм инде мин. Аба. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Хуҗаларга рәхмәт. Рөстәм әфәнде, иң стильлесе булдымы? Вот так. И плотнее, плотнее, ребят, еще. Болгар кызлары монда. Классное движение. Меня тоже научите, как делать. Давай еще раз. И... Раз. Салават Закиевич. Сезне күрергә бик шат. Рәхмәт. Сез безнең блогларны карыйсызмы? Чыкканда я шунда гына утырам. Инде, дуслар, без әзер чыгышка. Сейчас будем бомбить. Да, без хәзер чыгабыз да, җырлыйбыз да, и все нормально. Безнең белән Казанның иң текә танцевальный коллектив «Мгновение». Ребята, костюмы просто шикардос, просто. Гүзәлем, Гүзәлем. Ну, син инде, как всегда, самая классная. Итак, у нас участник сериала «Улица» канала ТНТ Руслан. Син бик серьезный әле И вопрос, какого хрена он здесь делает? Какого? Айда, Руслан, скажи. Руслан, ну я ваш поклонник, ну скажи уж. Подписывайтесь, скажи. Все через моего директора все. Руслан. Подписывайтесь на канал Салавата Миниханова. Все, мы это сделали. Сделали. Все, брат. Все. Так, ребят, втроем тоже плотнее, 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 туда, плотнее, плотнее. Так, ты, не садись, сам строй, да, строй. Девчонка, вот так. Камеру работаем. Хөрмәтле дуслар, шулай итеп инде без TMTV премиясендә иң стильле пар номинациясенә лаек булдык. Барлык тамашачыларыбызга без бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Хөрмәтле дуслар, безнең каналга язылыгыз, лайклар куегыз, комментарий языгыз, колокольчикларга да басыгыз. Пока-пока. Муа.